Sözlerin artık kılanam deyip Bala şağım bitti iş tabalmam deyip Tağın bir yılım öttü tik akılım kübeymedi Öz kazanışlarını ko'rsatasan Sening sınman bolarga dep aytasan Kengashlarың bek qata ko'pdan endi arıttı Мен сеңа аңлатам яңадан Үйретме мені нешек дұрыс яшәргә Сенің сүзләріңне яңадан ишетмим Йөрәгем güzelлеккә омтыла Кулларым сәнгә күккә тартыла Миңа барыбер нәрсә минем уемда Чөнки барысы да күңлем өчен ясала Төнне сатып көнне каршы алам Вакыт узатырмаш алга бара Шуна нәрсә әйтсәң Миңа барыбер Мин тик үз юлым белән барам 25'te ilen Taptatlar ongan kilen Kızıl diplom alıp hünərin boyunca işinni kiyle Ata-ananın jilkəsində jitkən yaşarga Bu yaşta tabırga kirek özünni sыңызларga Koya xotining sening, koya fakiring sening Qo'yshan o'sasin, uylanasın, sen to'ydirding meni Bunday so'rovlaring bilan bori boshima kirmay Boshqalar ishlaganni men ishlarga tiyishmini Мен сеңа аңлатам яңадан Үйретме мені нешек дұрыс яшәргә Сенің сүзләріңне яңадан ишетмим Йөрәгем güzelлеккә омтыла Кулларым сәнгә күккә тартыла Миңа барыбер нәрсә минем уемда Чөнки барысы да күңлем өчен ясала Төнне сатып көнне каршы алам Вакыт узатырмаш алга бара Шуна нәрсә әйтсәң Миңа барыбер Мин тик үз юлым белән барам Йөгерер иштән миңа 15 генә Йөгерер иштән мин әле яшь генә Йөгерер иштән миңа 15 генә Йөгерер иштән Йөрәгем güzelлеккә омтыла Кулларым зәңгәр күккә тартыла Миңа барыбер нәрсә минем уемда Чөнки барысы да күңлем өчен ясала Бала-чага керә алды тормышка Яшьтәшләр өйләнә, бала таба Һәркемдә вакыт үзенчә бара Миңа барыбер Үз юлым белән барам